тапшыруның алдагы кытлау сәләме зур чиркли авылына аша. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Рахмаева Хания Халил кызы каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны уллары Равил, Раил, киленнәре Җәмилә, Зәйнәп, оныклары Усман, Амир һәм Али кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Әни дигәч, без башка тагын нинди әниләр була ала икән дип күз алдыбызга да китерә алмыйбыз. Чөнки син, әнкәй, бар аналар идеалы. Балаларыңны ярата беләсең, оныкларыңны балаларыңнан да көчлерәк сөя беләсең. Иртәме, көнме, төнме, кирәк булса син очып җитәсең. Тормышта синең киңәшләреңнән башка мин яши дә алмам төсле. Ә синең хәер-фатихаларың миңа хәтта тирән суларга мөмкинлек бирә сыман. Шул кадәр сине яратабыз, сөеклебез. Кызганыч, бүгенге бәйрәмеңне сынган канат буларак әткәйсез каршылыйсың. Инде 6 ел янәшәбездә сөекле тормыш иптәшең, газиз әткәебез юк. Тик шулай да күңел төшенкелегенә бирелмә. Җаныңны җылытыр, күңелеңне тынычландырыр өчен без бар синдә. Кадерлебез, тынгысыз жанлы, сабыр һәм кешелекле, ярдәмчел һәм кунакчыл, бала жанлы һәм эшкерсез булуың, безнең шатлык борчуларны йөрәгең аша үткәреп, киңәш, табыш, ярдәм итеп торуың өчен мең рәхмәт, әни. Сине чын күңелебездән юбилеең белән котлыйбыз. Һәр туар таңың шатлык белән атсын. Ходай Тәгалә саулык сәламәтлектән айырмасын. Бәрәкәтле, озын гомер насыйп итсен. Жан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге юлдаш булсын сиңа. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе бер кайчан да ташламасын. Балалар һәм оныкчалар бәхетенә сөенеп, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Әле һаман без дип яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та, аз булыр күгәнкәй синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен, сызламасын аяк-кулларың. Ширне белмә, кайгы-хәсрәт күрмә, яп-яш булып калсын күңелең. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Алды көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк. Синнән җылы алып һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Хөрмәтле Хания Халиловна, юбилей бәйрәмегез мөбарәк булсын. Бала оныкларыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итегез. Бәхетле булыгыз. Юбилейем менә бүген узган күпме гомерләр, узсага күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз.
Туган булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган кадерләр теләк